Хәерле сәгатьтә хөрмәтле тамашачылар. Эфирдә сез көтеп алган Инстахит тапшыруы һәм сезнең белән без бәхетле төркеме. Алдагы минутларда артистлар тормышында ниләр булган, Instagram ниләр белән кайнаган, барысын да түкми-шәшми сөйләп бирәчәкбез. Безнең белән бергә калыгыз. Филюс, әйт әле, син пионер була алдыңмы? Юк, Лев, бары тик әти-әниләрдән генә ишетеп беләм. Әмма мәктәптә укыган вакытта бик тә тагасы килгән иде ул кызыл галстукны. Эстрадада бик күп артистлар пионер булып өлгергән һәм 19 май пионерия көнендә алар балачак фотолары белән бүлештеләр. Бергәләп карыйк. Атнаның иң истә кала торган вакыйгасы ул Элвин Грейның 30 яшьлек юбилей булгандыр. Ул аңа иҗатташ дуслары белән юбилей концертында уздырды. Радикны матур бәйрәме белән котларга Ради Фарит улы Хәбиров та килгән. Радикны чын күңелдән тагын да бер тапкыр юбилей белән тәбрикләп, бары тик иң изге теләкләребезне җиткерербез. Узак еллар иҗат итәргә насип булсын. Узган атнада Instagram'da Snapchat'ның яңа маскалары бик популярлашты. Бу функция ярдәмендә үзеңне бала, өлкән яшьтәге кеше һәм капма каршы җинестә итеп карап була. Бу бик кызык килеп чыга икән. Калганын Айгүл Бариеваның фотоларында күреп аласыз. Күптән түгел җырчы һәм оста баянист Илнар Гилманшин тормыш иптәше Ирина белән төшкән фотосын урнаштырган иде. Язылышчыларның үткер күзләре тиз арада Иринаның корсагына төште һәм оста табиблар авырлы дигән нәтиҗәне чыгарып та куйдылар. Яшьләр әлегә бу хәбәрдән дөресме, дөрес түгелме икәнен әйтмәделәр. Ничек булуына карамастан, без аларга бәхетле, матур тормыш телибез. Гилманшиннар дәшмиләр, Эльна Софиуллин инде ныклап торып әзерләнә. Тормыш иптәше Айгөл белән Бәви көтүләре хакында күптән үз аккаунтларында язганнар иде. Инде коляскалы да булдылар. Айгөл исән сау Бәви алып кайтып барлы һәм бәхетле тормышта үстерергә язсын. Софиуллиннар белән бергә дә без дә көтәбез. Лев, сиңа шундый сорауым бар. Син мәктәптә әйбәт укый идеңме? Диктантлар менә язырга ярата идеңме? Бик әйбәт укып беттем. Бик матур диктант язып, бик матур җырлар җырлап укып беттем. Узган атнада башкорт теленнән халыкара диктанты узды бит. Катнашучылар бик күп булды. Язучылар арасында мәдәният министры Әминә Шафикова бар иде. Бу хакта ул үзенең аккаунтында белдерде. Безгә калса бу диктантлар бик тә файдалы, аеруча Лев кебек укучыларга. Тиздән сабантуйлар җитә. Бу бәйрәмне күпләр сагынып көтәдер. Кайберәүләр хәтта ярышларга әзерләнә дә башлагандыр. Юк икән, менә сезгә Айсулу Габдинова белән Ранис Габбасовтан бер ярыш түре. Балташның Тукайы каян икән? Балташның Тукайы әзгәрә ял алды. Ранис, әзермесез? Кырыйга чыгабыз, хөрмәтле җәмәгать. Безнең формула 1 ярышында пилот булып, Айсулу Габдинова һәм Иннара аты. Ранис Габбасов, Ранис, аккуратно. Ранис жайлап bir Айсулуның күзендә бары хәлек шатлыклы гомерне күргән югары безнең. Ай, молодцы! Афарин! Алкышлыйлар, афарин! Бу атнада да Данир Сабировның пародиялар конкурсыннан бер катнашучыны күрсәтергә булдык. Чөнки моны күрсәтми мөмкин түгел.
Безнеңчә бу Ирина Арсланова исемле кызның осталыгын бәяләргә 100% кына аз буладыр. Карыйбыз. Сәлам дуслар, ничек хәлләрегез? Мин Гүзәл Уразова, сезгә барыгызга да матур көннәр, яхшы кәефләр телим. Инде күбегез белгәнегезчә, мин үземә сәпит алдым. Һәм әлбәттә сезгә дә бер сәпит бүләк итәргә булдым. Уенның шартлары бик гади. Бары тик шушы видео астында зур хәрефләр белән сәпит сүзен калдырырга кирәк. Дуслар, катнашыгыз. Вакыт бик аз калып бара. Нәтиҗәләрен без 2020 елның маенда ясаячакбыз. Сәламәтлек, саулык, гел ташып торсын. Сәпитләрегез һәр вакыт йөреп торсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә яшәргә, дуслар, безгә яшәргә. Һәм каверларга да килеп җиттек. Бүген без сезне Казаннан Илүзә Гайсина исемле талантлы кыз белән таныштырабыз. Ул Гөлназ Асаева репертуарыннан Мин гаепле җырын башкара. Дуслар, сез дә үзегезнең каверларыгызны инстахит хыштыгы белән билгелеп безгә юллагыз. Мин гаепле безсен, дип сорадым бит син, кар бураннар җыры барганда. Буран тынды күктән, ләкин синең сорау колагымда җырлый һаманда. Ак бураннар буе җавап бирәм сиңа, мин бары тик күзем гаепле, теләнекләр булмый, мәхәббәтне сорап алып булмый, сорап алып булмый, сорап алып булмый бәхетне. Бүгенгә Инста дөньяның соңгы яңалыкларыннан шулар. Сезнең белән без Бәхетле төркеме булдык. Һәммәгезгә яхшы кәеф һәм онытылмас яллар теләп тагын бер атнадан күрешкәнгә тиклем сау булашабыз. Пока-пока.